Кем ул вообще Ләйла Зөлкарнәй? Анан соң сен ғажайып рәхәтлекләр ала башлаячаксың. Не тупить итәм мин, котышкыч просто. Шундай серьезный просто котышкыч. Мәңгелектән килгән газаплануларның бер кисемтәсе шикелле генә. Сәлам, мин Гүзәл. Мин Миләүшә. Без бу подкастны инде күптән төшерергә уйлап йөри идек, әмма без аны бәлки бер кайчан да төшермәгән булыр идек, әгәр дә Ләйла Зөлкарнәйнең юбилее килеп җитмәсә. Һәм аның яңа китабы чыкмаса. Нәрсәгә без Ләйла Зөлкарнәйне алырга булдык әле? Чөнки без Гүзәл белән шигырьләр язабыз. Ләйла Зөлкарнәй ул шагыйрь. Һәм ул алай гына түгел, ул Гүзәл белән безнең өчен бик мөһим шагыйрь. Һәм аның бу яңа китабы чыгу шундый көтелмәгән булды. Гадәттә бит инде мин Ләйла абыйның китабы кайчан да булса чыгыр дип уйламаган идем. Мин Земфираның концертлары кебек шундый син ятасың, югалган да бер 10 елга аннары иртәгә Земфираның концерты була. Һәм иртәгә була түгел, кичә булды кебек инде монда. Кичә Ләйла Зөлкарнәйнең яңа шигырьләр җыентыгы дөнья күрде. Һәм бу урында кем ул вообще Ләйла Зөлкарнәй дигән сорауга җавап бирергә кирәктер инде. Ләйла Зөлкарнәй ул Башкортстан районы, Бакалы районы, Саскүл авылында дөньяга килә, Татфакта укый, һәм шунда ук Газинур Мурат, Ркаил Зайдулла кебек, Ләбиб Лерон һәм башка шагыйрьләр белән бергә аралашып, Алар бергә укыйлар. Алар бергә укыйлар, бер бүлмәдә торалар, алар бергә яшиләр, бергә иҗат итәләр, кыскасы бик актив иҗади тормыш алып баралар инде. Һәм минем күз алдымда Ләйла Зөлкарнәйнең шул актив иҗат чоры шунда кала шикелле, шул Татфак чорларында. Аннан соң каядыр китә, югала, Ялгышка килә 2015 елларда примерно. 2013 елда җыентыгы чыганың тагын бер, һәм хәзер менә 2021 елда чыга, 2022дә аның юбилее була. 2 апрельдә 60 яшь тулды Ләйса абыйга. Һәм менә шул 80нче еллар азагында татар шигъриятендә шундый бер үзгәрешләр чоры башлана, авангард үзгәрешләр, һәм нәрсәдә чагылыш таба ул үзгәрешләр дигәндә, монда мөһим бер шәхсне искә алырга кирәк. Ул Шамил Анак. Һәм аны әдәбият галиме Дания Захидуллина әйтә инде. Шамил Анак башлап җибәрә. Ул тенденция инде, Ходай белсен кем башлап җибәрәдер, ул башлап җибәрә дип уйлыйк. Шамил Анак шулай ук бик кызыклы шагыйрь. Күпкә дәрвишрәк тә ул. Һәм Шамил Анак инде исән түгел, минем ул турыда да сөйләшәсе килә әле. Кем ул дәрвиш шагыйрь? Гомумән. Нәрсәгә шулай аерып әйтәбез без кайсы бер шагыйрьләрне? Ну, формаль яктан мин аны аңлыйм инде. Ул әдәби даирәдә ул кадәр кайнамый. Ул шулай сирәгрәк күренә һәм, ел сайын китап чыгармый дип әйтәм. Мин рискә төштем. Беренче тапкыр Ләйса белән очрашкач, ул әйткән инде, бер-береңнән махсус китәргә кирәк. Менә аралашкан кешеләр арасында махсус китәргә кирәк. Иҗат даирәсеннән инде. Бәлки ул дусларны да әйткәндер. Чөнки ул бер үк шигырьне кабат-кабат язган шикелле була башлый дигән иде. Мине нишәптер дәрвиш дип әйтү шагыйрьләрне мине ул бик кызыктыра. Ул миңа бик шундый горизонттагы шундый матур образ булып тора. Һәм дәрвиш шагыйрь дип әйтү шагыйрь өчен ул бик зур комплимент шикелле минем өчен. Чөнки уртакул шагыйрьләр турында дәрвиш дип әйтмиләр гадәттә. Алар дәрвиш булмый да шикелле. Дәрвиш икән, димәк инде шуның янында яхшы шагыйрь дигән шикелле. Аның көче бар һәм үзенә ышанычы бар, үзе генә булырга. Бәлки. Һәм менә Шамил Анак шундый шагыйрьләрнең берсе була. Ул шулай ук Башкортстанда туган. Ул тагын бер кабатлы инде, тагын да дәрвишрәк, әдәби даирәдә сирәк күренә, шәшрәп йөрми. Тик ул бик күп телләр белә. Ул Муса Җәлилнең әсәрләрен чех теленә тәрҗемә итү эшендә катнаша. Максим Горький исемендәге әдәбият институтында укыта. Һәм Назым Хикмәт белән тыгыз элемтәдә була, танылган төрк шагыйре. Аның әсәрләрен татар һәм башкорт телләренә тәрҗемә итә. Башкорт театрына сәхнәләштерү өчен аның әсәрләрен әзерли. Кыскасы,
әдәбияттан кала, татар шигъриятеннән кала башка даирәләрдә актив була инде Шамил Анак. Һәм менә шул авангардка килгәндә, иң беренче чиратта ул фәлсәфәнең үзгәреше. Фәлсәфәдә лирик герой кеше ниндидер ил гражданины гына булудан туктый һәм гомумән ниндидер халыкның улы гына булудан да туктый. Ул күпкә зуррак һәм ул галәм кешесенә әйләнә. Һәм шуңа күрә аның сораулар горизонты да киңәя. Монда шикләре дип әйтәсе килми, аның шиге галәм. Һәм менә шул сораулар дигәннән Шамил Анакның, бәлки без аны бу видео астына куербыз, бәлки укырмын да, белмим. Сәер сораулар дигән шигыре үзенчәлекле, мөһим урын алып тора кебек миңа. Ул анда һәм ул гомумән шагыйрьнең ролен дә билгели кебек. Анда сәер сораулар килә минем башыма дип башлана ул һәм шул ук юллар белән тәмамлана. Кайчак сәер юллар килә минем башыма дип. Сәер сораулар килә минем башыма дип. Ул анда бик күп төрле сораулар бирә, ни өчен явызлык күбрәк, ни өчен бәхетсезләр бәхетлеләргә караганда күбрәк һәм башкалар. Һәм озакта шундый сәер сораулар килә минем башыма дип тәмамлау минем ничектер шагыйрь үзенең миссиясын кыйммәтсезләндерә кебек уй туды башымда ул шигырьне укыганнан соң. Ягъни бер яктан шагыйрьнең миссиясы ул сораулар гына бирү шикелле. Һәм ахыр чиктә ул шул сорауларны да кыйммәтсезләндереп куя. Беренчесе шул, икенчесе ул формадан, төс тигез формадан китү омтылышы, иркенрәк язу, ак шигырь, верлибрлар язу һәм Шамил Анакта менә күп баш хәрефләрне бик кулланмау. Һәм мин уйлаган нәрсәгә бәйле икән ул дип минем кызыксынганым юк. Нәрсәгә каян килгән ул баш хәрефләрдән баш тарту. Һәм нәрсә аңлата ул шагыйрь өчен? Мин үземнең тоемлау буенча гына әйтә алам, ул нәрсәгәдер аерым әһәмият бирмәүдер, бәлки. Менә син әйтәсең бит, теге сорауларны да бетереп атты дип. Кыйммәтсезләндереп. Менә бу шул ук шикелле. Менә аерым, мәсәлән, юк, һәрвакыт баш хәрефтән башлана ди. Ни өчен ул баш хәрефтән башланырга тиеш? Ул бит шундый ук сүз. Ул бит сүз шул ук кыйммәткә ия, теге аннан алда килгәне кебек. Һәм минем өчен менә хәзер аңладым, юл хәрефләрдән генә башланган, юл хәрефләрдән генә торган шигырь күпкә матуррак күренә. Күзгә рәхәтрәк аны кабул итү. Һәм ул табигыйрак шикелле. Тегесенә караганда. Авторга якын айта кебек күпмедер. Бәлки. Шуны уйлап куйдым әле. Һәм тагын бер шундый кичкенә үзенчәлек, ул сөйләм шигыре. Шамил Анак актив куллана, сөйләм шигыре ул монолог формасында, лирик герой туктаусыз әйләнә үзенең хис кичерешләрен сөйли һәм ул шигырьнең башы да, азагы да юк шикелле, ул ниндидер бер менә шулай мәңгелектән килгән газаплануларның бер кисемтәсе шикелле генә, әйе. Шул һәм менә шул тенденциялар Лейзел Көрне иҗатында да бар. Безнең өй ул галәм, безнең йорт галәм һәм безнең шикләр юк. Әйе, һәм без һаман каядыр барабыз. Әйе, туктаусыз хәрәкәт. Яратылган бу җиһан да күчмән булып, каз юлында тояклардан купкан болот. Күчә җиһан, тыйган гына күк чаптарын. Әйе, һәм менә әле генә исемә төште. Хәрәкәт дигәндә, Лейзел Көрнедә хәрәкәт ул минем менә иң беренче исемә төшкәне ул от образы һәм аның бик күп төрле вариациялары. Мин әле бер уйлаган идем, бу китапны укыганда, аеруча Алтын Урда бәянын укыганда, һәрбер шундый атның яшенә һәм үзенчәлегенә карап бирелгән исемнәрне язып барырга, чөнки анда алар шундый күп очрый. Гомер ишетмәгән, күрмәгән сүзләр, аларның һәрберсенә бер атама бар. Минем шундый шигым бар, Зөлкарнәй ул ниндидер энциклопедик белем кешесе түгел микән дигән. Чөнки анда
от кына түгел, мәсәлән, музыка кораллары бик күп төрле, ук. Просто корал, ук. Һәм аның әллә ничә төре бар. Һәм ул энциклопедик белем, ул шундый дәрвишлекнең бер яхшы побочкасыдыр инде. Мөгаен дәрвишлектә вакытта ничесең инде тагын. Энциклопедик белемнәр туплыйсың. Ләйла Зөлкарнәйнең бу җыентыгында иң төп урынны алып торган һәм мөгаен шуның өчен җыелгандыр да инде бу җыентык. Бәлки Алтын Урда бәяны, әлеге бәянда Ләйла Зөлкарнәй безнең борынгы төрки тарихыбызны переосмысляет. Ул зур шигъри әсәр. Әйе, ул бүленгән күп шигырьләргә һәм алар кайсы бирләре багышланган безнең төрки тарихыбыздагы билгеле шәхесләргә, Батыр Шага мисал өчен, берсе багышланган аның абыйсы Фәиз Зөлкарнәйгә, берсендә анда Ходый Такташ образы бар һәм Нәкый Сәмбәт, ул Карамзинны кертә ул анда. Ул шундый булай укый башлаганда бераз минем башымда бутка барлыкка килде. Мин ничектер көткән идем, сюжетта эзлеклелек ниндидер. Ә монда эзлеклелек көтәргә кирәк түгел, чөнки монда безнең борынгы төрки тарихтагы эзлеклелек тә юк. Ул сикерә бер гасырдан икенче гасырга. Бу китап шул тарих скелетында үсә шикелле. Башка шигырьләр бала чак турында да, аның пейзаж лирикасы шул скелетка ит булып ябышып калган. Шулай ук иң беренче күзгә ташлана торган әйбер бу бәяндә ул бик катлаулы, юк, тел катлаулы дип әйтеп булмый. Монда лексика бик катлаулы, безгә таныш булмаган сүзләр бик күп. Кайчандыр кулланылган сүзләрдер инде ул. Тарихи аспектта актуаль сүзләр, әмма бүгенге кеше өчен бик ят һәм һаман шулай әле ярый ул анда һәрбер сүзгә биреп барган аңлатмалар. Барбер һәрберсенә үк түгел, һәм сиңа шулай бер кулыңда сүзлек, бер кулыңда китап. Шулай итеп укырга кирәк. Әйе. Әмма аңа да карамастан, аның җөмлә төзелешләре, ритмикасы бик гади һәм бик җиңел укыла. Ул шулай менә булай бара. Һәм ул бит инде һәрбер шигырь башында Идегәй дастанынан үзеп китерә. Мин әлбәттә аңламадым, аңлап бетермәдем. Ни өчен нәкъ менә бу үзек сайланган? Калса иң матур үзекләрне сайлады. Шуңа күрә. Без һәр кыйммәтсезләндерәбез шикелле. Монда әйтергә кирәк, ул бәян Алтын Урда бит инде. Идегәй ул шулай Алтын Урданың таркалу вакытына багышланган, шул күренешләргә. Һәм Зөлкарнәй үзендә нидер кайта вазу яткан үзекләрне эпиграф итеп алган инде, бик күп шигырьләрне. Һәм алар чынлап та ничектер Идегәй дастанын укыганда сиңа рәхәт, аның ул дастанның музыкасыннан һәм ул бит шулай ук аны уку бик рәхәт. Ул бик кызык, ничектер аның ритмы шундый. Әйе, ул кабатлана, син чайкалып утырасың көйгә. Һәм аңлашыла аның ни өчен безгә барып җиткәне. Чөнки аны ятлап калу бик җиңел. Әйе. Һәм ул кызык. Һәм ул Зөлкарнәйдә дә ниндидер бик зур хисләр уяткан инде. Һәм шушы бәлки ул бәянны нәкъ менә шушы дастан булганга күрә язгандыр да. Кем белә. Ну бит шуның хәтлек тәэсир итә ала дип уйлыйм мин. Шулай яңа бер бәян язырлык дәрәҗәдә. Әйе. Бәлки. Һәм укыгач шулай тетрәнәсең дә. Алтын Идегәй дастанында анда охшаш җөмләләр, бер үк грамматик формалар кабатланса, мәсәлән, анда гел фигыль белән тәмамланган ниндидер бер грамматик формадагы. Зөлкарнәйдә ул бераз катлаулырак, монда аллитерациялар бик күп, охшаш аваздаш сүзләрнең яңгырашына басым ясый ул. Бер үк тартык авазлар берничә сүздә рәттән кабатлана анда. Мәсәлән, Кырымлы иләттән кылганны инәлткән. Ну менә
Алар бик охшаган сүзләр кебек, ә мәгънәләре аларның бөтенләй төрле, һәм аның бөтен шигыре шундый юллардан тора. Менә мисал өчен, шулай ук бу яңгырашка һәм ритмикага бәйле инде. Тау салмасаң таптап үтә, җигелгәнне талап үтә, тау төшкәндә тота алмадык ил ярбасын. Шырсызланган шырдан мул, кан кыстырган ырдан мул, аяк үрә торган мул, арканчыны ырган мул, ияр аркан сөйрәп кайта кан түрәнең сараласы, ил арбасы тараласы түгел иде. Эх, тота алмадык ил ярбасын. Кыны качкан кындырчада аксак тимер ырган чукмар, 6 гасыр очкан шәпкә чаллы юлын ярчыклар. Менә бу үзек, бу урын бик кызыклы урын, чөнки әйткәнебезчә, бу бәяндә вакыт бер урыннан икенче урынга күчеп йөри, һәм ул алтын урда вакытына нигездә багышланган булса да, һәм аның күбрәк таркалып бару вакытына, анда Ләйс Зөлкарнәй белән таныш булган кешеләр дә килеп керә. Менә бу үзек багышланган аның абыйсына, Фәйз Зөлкарнәйгә. Фәйз Зөлкарнәй юл фаҗигасында һәлак була. Һәм монда бу шигырьдә Ләйс Зөлкарнәй аны бик матур итеп хәл итә. Чөнки имештер Аксак тимер ырган чукмар, аксак тимернең чукмары чабып китеп, һәлак итә Зөлкарнәйне, ягъни Фәйз Зөлкарнәйне. Менә шул вакыттан. Һәм менә ул фаҗига дигәннән, шулай ук менә бу ничек аның кирип китүе үзенең абыйсы образына. Ул алдагы юлларда һәм гомумән менә бу алдагы шигырьләрдә гел менә шундый сорау кызыл юл булып бара, ул аны кызыл җеп булып бара, ул аны ачыктан-ачык яңгыратмаса да кайсы берлешләрдә. Менә бу сугышлар Төрки белән төркине маңгай бәрдергән, татар белән татарны маңгай бәрдергән. Алар безнең язмышка язылганмы? Әллә безнең кулда идеме аны булдырмау? Ул бит анда сорый, Тәңре эшеме бу дип. Әллә бу безнең үзебезнекеме дигән дип өстәп дәвам итеп бетерәсе килә шуны. Һәм ул анда күп тарихи фактларга туктала. Мисал өчен монда Кондырча сугышы дигән, яулар узган Кондырчада камыш өссәң кандыр чыга. Урда тоткан кардәшләрем камыш булган Кондырчада. Ярда камыш 40 түмән, монда яуның узасы юк, баш очында торам, кандаш, соң сулышны озаксынып. Һәм менә бу соң сулышны озаксынып дигән фраза бик күп тапкыр кабатлана менә шу шигырь барышында. Һәм ул менә анда аңлатып та үтә, Кондырча сугышы. Мәскәү улысына яу белән барган Аксак Тимергә Кондырча елгасы буенда Туктамыш хан каршы төшә. 1391 елның 18 июнендә татарлар берләшкән бу зур орышта 150 меңләп яугир һәлак була. Мисал өчен менә тагын берәү Кондырчада, Бурсыклыда, үлек сулы терек суда, үлек тулы терек суда. Кан кардәшләр озак сынды. Аянычлы тарихыбыз кан туганның каны белән баш очында торуыбыз, соң сулышны озак сынып, дөньялыктан ансат кына узасы юк. Монда ул анда аңлатып китә, үлек сулы терек суда 1395 елның 15 апрелендә Терек елгасы буенда Туктамыш хан белән Аксак Тимер берләшкән аяусыз орышта миллионга якын төрки яугир үзара сугыша. 300 меңе баш сала. Минем дә укып китмәкче идем. Тәңре ялгыш каугасына кагылгандыр. Тул ятимнәр тузы кискән сугынчактан уфтандырган офыкларның өсләренә әрвахларга күпер булып сылан чыккан. Каугасына кагылгандыр, кауга монда аңлатып китә, афәт каза килгәндә кагыла торган барабан. Һәм ул еш кайта Тәңре образына. Ни өчен Тәңре юк, ни өчен түгел. Бу Тәңре теләгеме? Бу Тәңре язган әйберме безгә? Һаман сугышу
кардәш белән кардәш сугышуы һәм менә шулай ул аны фаҗига буларак бирә. Бу кырылуларны һәм менә юл фаҗигасына шуннан кирип китә һәм аның күз аллавында аңлавымча аның абыйсы якын кешесенең үлеме дә менә шул тарихи фаҗигалар янәшәсендә тора торган фаҗига. Чөнки бер әһәмиятле, зур, хәтта бөек шәхес югалды фаҗигадә. Ә менә бу меңләгән сугышта тагын күпме шундый йөзләгән, миллионлаган шәхес югалган. Менә бу Алтын Урда бәянында миңа шулай тоелды, Ләйли Зөлкарнәй килешә алмый кебек. Менә ул тарихи барыштагы менә ул фаҗигалар белән үзенең абыйсының үлеме белән килешә алмаган шикелле. Шуңа күрә ул аны кире кайта-кайта анализлый, кире кайта-кайта сораулар бирә. Һәм бу бәянның менә хәзер менә шушы безнең хәзерге сәяси вазгыятьтә уку аның менә шушы вакытта безнең кулга килә беләге шундый символичны кебек миңа. Чөнки күп кешенең аңында хәзер шул сораулардыр кебек. Бу язылган әйберме? Бу шулай булырга тиешме? Кардәшкә кардәшне маңгайга маңгай бәрдерү. Әллә ул безнең көчтәме? Һәм менә ул вәхшәтлекләр, ул коточкыч дәһшәт, ул куркыныч караңгылык. Без аны кабул итәргә тиешме, ничек бар шулай? Чөнки ул безгә шулай язылган. Әллә без үзебез шуңа килеп җиттекме? Һәм күпмегә барыр ул җәрәхәт тагын. Ягъни ул җәрәхәт бөтенләй үтми дигән сүз. Менә бу Ләйс абый иҗатында тарихның ни өчен шулай зур урын алуына бәйле ул үзе дә язып үтә башында. Шигырь хикәяләремне иртә яза башладым. Син бит әле бала гына. Нигә үлем турында, зират, әби-бабайлар хакында күп язасың дип аптырап сораучылар да булгалады. Адәм сөякләре өстендә үскән бәрәңге ашап, бакчада табып алган борынгы чүлмәк ватыклары, кеше гомерен кыйган ук сөңгү очлары белән кибетле уйнап, баз казыганда табылган хун кылычлы белән сугышлы уйнап үскәнгәдер. 1974 елда Уфадан археологлар килеп, авыл башындагы калкулыкта җәй буе казу эшләре алып барды. Ярты меңләп җәсәт ачылды. Иң тирәндә ятканнары безнең эрага кадәр 1000-2000 еллыкларда гомер иткән булып чыкты. Өстәрәк ятканнары тәңречелек йоласы белән җирләнгән диделәр. Баш очларындагы чүлмәк тә, мул итеп сибелгән зәңгәр сәлән бөртекләре дә шул хакта сөйли икән. Ә иң өстәгеләр тәртипсез җирләнгән иде. Рәткә төзеп кую да юк, кем ничек ауган шулай ятасыман. Бугауланган куллары белән баласын кышкан бер сүлтәр әле дә хәтеремдә. Сабыйның йодрык кадәр генә баш сөягендә ук очы тырпаеп тора иде. Ватык чүлмәктәге бизәкләргә караганда бу җәсәтләр Алтын Урда чорынык булырга тиеш диделәр. Бу урында сүзне төгәлләсәм хәерлерәк булыр. Тарихка кайырып кирип китсәм, тиз генә чыга алмам. Мин менә Зөлкарнәйне укыганда шундый үземдә күңелдә шундый яңа хәрәкәт, шундый кыйпылчык хәрәкәте сиздем. Миңа тарих турында уку безнең борынгы төрки тарих турында була инде. Ничектер авыр бирелә иде бик. Ул мәгълүматны кабул итү. Менә безне ул чордагы безнең борынгы бабаларыбыз белән идентификацияләү шундый катлаулы менә. Без бөтенләй башка кебек һәм менә бәйләнеш табу авыр иде миңа укыган вакытта. Һәм шуңа күрә бәйләнеш таба алмагач, аның үзлегеңне анда таба алмагач, аны кызыксынуы да кыенрак аның белән. Ә менә бу Алтын Урда бәяны безнең борынгы төрки тарих белән хәзерге
монда айрым шәхесләр дә кирип китә инде. Тарихтагы хәрәкәтләр, вазгыять шулай кушылып, үрелеп баруы, менә шуны укыганда мин үзем моңарчы күрмәгән һәм тапмаган менә ул бәйләнешләрне таптым шикелле. Һәм без бөтенебез шул бер үк тарихта бит инде. Без бөтенебез шунда. Шундай серьезный, просто кытышкыч. Ну мен, блин, нәрсәдер аңладым, мен бер хакыйкать аңладым мин әле генә, ничек аңлатым мин. О, инсайт сүзен бит хакыйкать аңладым дип әйтеп булаймы? Хакыйкать, мин ачыш дип аны күпме аңгырайдым. Мин тем ачыш туры килми бит инде. Ну, хакыйкать истина инде, ну, барбыр. Хакыйкать. Мин монда Карадуганны таптым. Карадуган, Миләүшә Карадуган авылында туган һәм яшәүен дәвам итә. Нәрсә дигән анда Карадуган? Карадуган һәм Караужа Сөенбикәчне Казанга озата килгән нугайларның башкала тирәсендәге авыллары. Карадуган Караужалар Ханбикәдән юлый хәбәр. Коткар әтәй, коткарсана гәрәемне айырып сөттән Мәскәү куша тәресенә. Ул кайбер вакытта да ост төшермәләрдә сүзләрне аңлатмый, фразаларны аңлата, һәм фразаларны да аңлатмый ул. Ни өчен шулай дип язылганын һәм бу фраза артында нәрсә торганын аңлата. Һәм монда шундый юл бар. Шулай ук Идегәй Достанымнан алынган инде ул. Барын сиңа ни кылдым? Берең ике булмасын, йортың караң калмасын. Ханнан ханны мин йыктым. Хан булып син дә калмассың. Сөт урнына кан кыйдың. Идегәй башы аны әйтеп көнгә табан әйләнде. Әйләнгәндә яна әйтте. Алдагы көн агырга без барабыз, ул килмәс. Алдагы көн агырга дигәнне аңлаткан монда. Бу достан табышмагы. Агыр ике мәгънәгә ия. Берсе улы түрә, берсе бурзай эт дигәнне аңлата. 83 елның көзендә Нәкый Сәнбәттән сорый инде ул. Нәкыйга татарның киләчәге кемгә кала? Агыр улы түрәләргәме? Әгәр бурзай этләргәме дип сорадым. Үзәрлекләүчеләргә дип елмайды мәшһүр шагыйрь. Тарихны менә Ләйз Зөлкарнәй кебек үк яхшы белмәгән кеше бу баянны аңлаячакмы һәм аңа кызыклы булачакмы дигән сорау бар иде миндә. Укый башлаган вакытта ук инде. Әйе дип уйлыйм, ләкин бер момент бар анда. Анда чынлап та Ләйз Зөлкарнәйнең сүзлек запасы ул кутышкыч бай, кутышкыч һәм искиткеч. Һәм анда бик күп төрки сүзләр бар, безнең кулланылыштан чыккан инде. Ул аңа ана сөте белән күчкәндер, күпмеседер башка чыганаклардан. Әмма ул анда бик күп. Һәм укыганда ул әйткәнемчә, сүзлектән карап барырга кирәк бөтенесен. Һәм күпмедер вакыт шул сүзлеккә карау сине бик нык сбивать итәргә мөмкин. Менә шуны бер 5 бит түзсәң, аннан соң син гаҗәеп рәхәтлекләр ала башлаячаксың. Һәм бу тиктималагына мага кагылмады. Нәрсәгә моны укырга, нәрсәсе белән кызыклы була ала ул, һәм нәрсәсе белән файдалы була ала ул дигән сорау иде минем башымда. Һәм мин менә шул укый башлаганда аңламам дип куркып, һәм үземә кызыклы итә алмам дип куркып башлаган идем. Моны уку менә миндәге кебек трансформацияләр барлыкка китерә ала шикелле. Үзеңне безнең борынгы төрки тарих белән бәйләү, аның бүгенге көндәге кайтавазын тою һәм үзеңне шуның бер өлеше итеп тою. Тәңгәлләшү. Әйе. Һәм ул шундый ят һәм сәер яңа хис минем өчен. Һәм шундый рәхәт, сөенечләндер. Әйе. Тагын бер сәбәп аны укырга. Ул ост төшермәләр. Алар бик мәгълүматлы. Мәсәлән, бер биттә язылган.
Беренче, сынай. Ул җәянең бер төре. Икенче, карлыгачтай куз. Ук сабагына юнәлешне дөрес бирү өчен куелган җәпле койрык. Өченче, яурын башак. Яуда кулланылучы ук башы. Тисә үтерми калмый. Кан күп аксын өчен улагы бар. Инструкцияләр бар монда. Әйе. Алар монда дөнья. Һәм анда тагын шундый кызыклары бар. Топсаң укыйм. Анда бар «Во поле березонка стояла» көйі турында. «Во поле березонка стояла» Нугай татарларыннан озган козаклар аша күчеп, урыс халык җырына әйләнгән борынгы дала көйе. Анда тагын бар Киев, Кияү кала, һәм аңа Кыпчаклар нигез салган 5-нче гасырда. Менә шундый кызыклы ост төшермәләр бик күп монда. Ләйс абыйның иҗатына зур тәэсир ясаган кешеләрнең берсе аның абыйсы Фәйз Зөлкарнәй, әдәби мөхәррир, шагыйрь, әмма аның шигъри мирасы ул кадәр зур түгел. Юлда фаҗигадә үлүе турында инде әйтеп үттек. Һәм Фәйз Зөлкарнәй образы Ак мунча, кара мунча әсәрендә шундый кыска гына чәчмә формада язылган әсәр, ул белмим, парча дип биргән микән инде аны. Бәйләргә микән. Кыска хикәя инде. Анда аның образы яхшы ачыла. Һәм анда шундый бер минем өчен мөһим һәм күземә ташланган бер җөмлә бар. Алар мунча ягалар, ул бала чагында абыйсы белән бергә мунча ягу, ничек мунча ягуларын искә төшерә, ничек утын ташуларын, ничек ул мунча керүләрен, һәм ничек аннан соң йөгереп чыгуларын. Һәм анда абыйсы аңа шундый бер җөмлә әйтә: "Үсәсең килсә, йөгерди." Ягъни туктама, һаман хәрәкәт ит. Һәм бу шулай ук кайтаваз булып хәтергә төшә Ләйс абыйның иҗатындагы хәрәкәт, галәмнең туктаусыз хәрәкәте, атның ыргылуы, чабуы. Һәм Фәйз Зөлкарнәй, Ләйс Зөлкарнәй өчен ул шундый һичшиксез иң көчле авторитет була. Ул Ләйс Зөлкарнәйнең иҗатыннан күзәтсәң, Фәйз аны дөньяны күрергә өйрәткән шикелле. Ул шундый вак кына гамәлләрдә ниндидер хакыйкать эзләп тапкан. Һәм Ләйс аңа шулай табынып караган. Мин ничектер менә шунда магия күрәм, чөнки мин сизәм минем сеңлемнең ничектер шулай итеп караганын миңа. Һәм бу шушы абый һәм әнә тарихы Фәйз һәм Ләйс Зөлкарнәйләрнең мине бик нык рухландыра һәм илһамландыра үземнең сеңлемә карата игътибарлырак булырга. Һәм аны менә үзем күргәнне аңа да күрсәтергә. Мине башка бер илһамландыра Ләйс абый биографиясында, аннан соң әйтермен аны. Анда таңа шундый магический момент бар. Абыйсы аны өйрәтә су исемнәрдән акварель кәгазе ясарга. Һәм су исемнәрне җыеп, турап, киптереп, шулай бит итеп салып инде, аннары агартып, шуңа рәсем ясый. Һәм буяу урынына чәчәк таҗларын куллану, алардан төс алу. Ул бит инде шундый аздан да булганны кадерен белү, тулы көчендә куллана белү. Һәм бу нефтеу инде, ничектер исемә төште. Мин волейбол секциясына йөридем инде мәктәптә вакытта. Һәм безнең тренировка вакытында Рәдиф абый, безнең тренер, башта баскетбол туы белән волейбол уйната иде. Һәм баскетбол туы белән уйнаганнан соң волейбол туы белән уйнау күпкә җиңелрәк. Шар белән уйнаган шикелле. Әйе. Миңа шундый кызык тоела иде. Мин менә бу әйберне гел искә төшерәм, нәрсәләрендер гел кайтаваз булып тора ул миңа. Һәм монда да син юктан бар итеп эшләргә өйрәнгәч,
өзінің қадірін біле баштағаш, мене оңлашыла кебек не үшін ул шулай иркен һәм жеңіл куллана сүзләрне. Екінші жақтан ол шундай зиннәт шикелле, син күз алмай китер, син су исемнәрдән языйсың үзеңә кагаз. Кем тагын шундай құдіреті бар кемнең? Барада әнә Леонардо да ул акварельны. Ну, Син шешек тожларыннан языйсың, буяу. Шик. Ну, білмеймін, бәлки Зөлкарнәй хәзер туган булса, ул бәлки Леонардодан бар булган булыр иде, су исемнәр. Бәрәкәте юк миңа калса. Леонардоның бәрәкәте юкмы? Үзең ясаган ул бит бәрәкәтле. Әйе, мин әйтәм, ул Миңа калса ул ясый. күпмедер ягы бер өлеше аның мохтаҗлык һәм булмаганнан түгел микән дип уйлыйм. Мин бит үземнең Ну, романтичный дөньяда. Biraz магиясын киметә инде, но аңладым. Лейс абыйның хатыны Фәридә апа турында да biraz әйтеп үтәсе килә. Фәридә апа рәссам. Ул инде үзенең балачак хыялын калдырмаган һәм бу өлкәдә үскән кеше. Шундый символичный кебек аларның бергә булуы. Һәм менә бу җыентыктагы тышлыктагы рәсемдә шигырьләргә иллюстрацияләрне дә аңламча барысын да инде Фәридә ханым ясаган. Һәм менә син әйттең бит, Фәис абый белән Лейс абыйның мөнәсәбәтләре илһамландыра дип. Мине илһамландыра аларның яр буларак мөнәсәбәтләре, пар буларак мөнәсәбәтләре. Һәм мин шундый җылы эштә мин үземнең яраткан кешемне менә шулай кайгыртырга телим. Аның янында шундый кирәк чакта көчле, нык һәм аңа соклана торган кеше булырга телим, аңа сокланучы булырга телим дигән уй барлыкка килгән иде минем башымда. Минемчә, монда тәмамларга кирәк. Бик никадәр мәгълүмати һәм никадәр информатив булгандыр белмим, әмма безгә бик кызык булды. Әйе, сүз уңайыннан без моны икенче тапкырын төшерәбез инде. Беренчесен сез беркайчан да күрмәячәксез. Менә яшәгез хәзер шушы мәгълүмат белән. Әйе, Аллага шөкер, сез аны күрмәячәксез. Без бит бу подкаст дигән әйберне эшли башлар алдыннан мин тәкъдим иткән идем Миләүшәгә, әйдә төрле жанрлардагы, төрле телләрдәге кызыклы китаплар турында сөйләшәбез дип. Аларны ни өчен укырга кирәк, нәрсәсе белән кызыклы алар, шул турыда фикер алышырга дип уйлаган идек. Әмма Лейс абыйның китабы чыкты, Лейс абыйның юбилее җитте, һәм мин башта бөтенләй уйлаган идем, фәнни популяр жанрга караган китаплар турында сөйләшергә дип. Татар телендә ул турыда сөйләшүче кешеләр юк бугай әле, шулай, камера кашына утырып сөйләшүчеләр болай бардыр инде. Алга таба төрле жанрлар һәм төрле тематика булыр дип уйлыйм, төрле телләр, төрле авторлар. Әмма менә беренчесе шундый символик рәвештә яз, апрель, 26 апрель безнең шигърият көне. Һәм тагын шигырь китабы узганны кабатлау дип атала. Әйе, узганны кабатлау дип атала. Һәм тарихка күз салуыбыз да бик символичный кебек хәзер. Вот. Бу урында әйтергә кирәк инде, анда лайк куйгыз, комментарий языгыз, дусларыгызга җибәрегез дип бу әйтмичә барам, просто әйтергә кирәк. Ну шулай эшләргә дә кирәк. Шулай эшләргә дә кирәк, һәм әйтергә дә кирәк. Безгә бик җылы булыр иде, әгәр дә сез шушы подкастны караганнан соң Лейс абыйның берәр җыентыгын алып, шушы җыентыгын булыр инде ул мөгаен, укып чыгып, үзегездән нинди хис кичерешләр уянганы турында язсагыз. Нәрсә селкетте ул сездә, селкеттеме бөтенләй? Һәм сезнең өчен Лейс Зөлкарнәй иҗаты нәрсә ул? Менә шул сорауларга җавап бирсәгез, безгә. Тагын минем шундый тәкъдим бар. Бәлки, әгәр сездә шундый теләк туса, шундый ашкыну туса, сезне борчыган ниндидер экзистенциаль яки фәлсәфи шундый, менә җиңел генә җавап табып булмый торган һәм мөгаен бөтенләй җавабы булмаган аның. Һәр кешедә үз җавабы булган
сұрауларны язып қалдырсағыз, келесі шығарылышларда біз ул сұрауға жауапны өзебез тәкъдим иткән китаптан эзләсәк, ул безгә тагын да кызыграк булыр иде шикелле. Мен уйлаган дип сен әйтерсең дип, біз ул сорауларга жауап биребез дип. Жауап биребез. Китапка бәйсез рәвештә. Китапка бәйсез рәвештә бонус сезгә. Кайсы бирләрен бәлки сайлап, нәрсә сезне борчый, нәрсә сезне авырттыра, селкетә. Һәм барбыр китапларда табылыр шикелле ул әйберләргә җаваплар булмаса да, кайтавыз барбыр булачак инде ул китапларда. Шуның белән шул, игътибарыгыз өчен рәхмәт. Алдагы чыгарылышларны көтегез. Сау булыгыз. Сау булыгыз. Кайда карап әйтәсегез? Сау булыгыз.